Исәнмесез, эфирда шәршәмбе көне яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Капиталь ремонт өчен барлык эш хакын диярлек түләргә кирәк. 53-33 йортында яшәүчеләр түләүләргә зарлана. Чаллыда Мәләкәс һәм Чаллы елгалары чистартылачак. Эшләр кайчан башланачак һәм тагын ниләр планлаштырыла? Коммуналь хезмәтләр өчен барлык эш хакын диярлек түләргә кирәк. Шундый дәгъва белән безнең редакциягә 53-33 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Ай сайын алар барлык түләүләрен башкарып, үз фатирларында тыныч кына яшәгән. Июль айы өчен исә бик зур сумма килгән. Анда барлык саклык акчаларыңны бирмәсәң дә, шуның яртысын булса да түләргә туры киләчәк ди биредә яшәүчеләр. Алар проблеманы чишәргә омтылып, компания җитәкчесен чакырган. Әлеге хәлнең ничкәлекләрен хезмәттәшебез дә ачыкларга тырышты. Начислили мне 20 365 рублей. Считаю, что данный взнос за капремонт он совершенно незаконен. Элек квитанцияларда мондый исәп күрсәтелми иде, ди Виолетта Сыпачева. Ул 53-33 йортында бары тик 8 ай гына яши. Зур сумма исә бер юлы берничә ел өчен исәпләнгән. Аны түләп булмый, чөнки коммуналь түләүләрдән тыш эш хакы, азык-төлеккә һәм башка төр түләүләргә китә. Барлык керемне фатир өчен түләүгә биреп бетерсәң, ничек яшәргә кирәк ди Чаллылы. С начала моего проживания здесь той строки за капитальный ремонт в квитанции я не наблюдала. За июль месяц мне пришло 20 000. Я еще являюсь ребенком из числа детей-сирот, то есть, соответственно, в этом доме проживают не только айтишники, те, кто живут здесь по договору найма, но и, соответственно, и сироты. Монда исә барлык кешегә дә килгән. Фатир майданыннан чыгып, кайберәүләргә 20 мең, башкаларга 28 мең түләргә кирәк. Аларның һәрберсе бу сумманы күргәч аптырашта калган. Чөнки элек коммуналь хезмәтләр өчен түләү 6 мең сумнан артмаган. В ужасе были, то, что какая сумма пришла за квартплату. Когда уже подняли расчетные листы, в сатар-услугах, там отдельной графой уже было показано. Вот. В данный момент у нас 28, если не ошибаюсь, 200 с чем-то рублей за капремонт. Разумеется, был в шоке. Получается, обычная квартплата приходила всегда до 4 тысяч, до 5 тысяч, в зависимости от месяца, от сезона. Живем мы здесь с конца января того года. И здесь как раз в этой квартплате была самая большая сумма за капремонт, там 22-23, сейчас точно уже не помню, но довольно большая. Биредә яшәүчеләр бергәләшеп идарәче компанияга шикаят язган, тик бернинди дә җавап алмадык ди алар. Мондай зур сумманың кайдан килеп чыкканын беркем дә аңлата алмый. Обычно приходит в районе 3000 рублей, а здесь пришла сумма около 30 тысяч рублей. Я была, конечно, очень удивлена. Раньше коммунальные платежи приходили 3000, сейчас вот пришло 30 тысяч. И вот раньше все это время за капитальный ремонт не было, и сейчас внезапно вот нам всем накрутили эту сумму. Бу хәлгә ачыклык кертү өчен Чаллылар IT-компания җитәкчесе белән гомуми йорт җыелышы уздырган. Алар аңа барлык фикерләрен һәм дәгъваларын җиткергән. Собрались сегодня с жильцами, чтобы собрать необходимую информацию, в дальнейшем помочь жильцам составить необходимые запросы со своей стороны тоже, помочь аккумулировать необходимую информацию. Килеп чыккан хәлгә аңлатма бирүне сорап идарәче компанияга мөрәҗәгать иттек, тик әлегә җавап юк ди Айрат Сәгъдиев. Бу проблеманы ул контрольдә тотарга вәгъдә бирде. Роза Хабибуллина, Яна Вальдзу, Тимур Сафронов, яңалыклар. ГЭС бистәсендә 8-нче комплекста яшәүчеләр ишек аларын джунглидагы кебек дип белдерәм. Аларның сүзләренчә, инде күптәннән биредә үләнне чабучы юк. Ул бик зур булып үскән һәм өй янын ямсызләп тора. Балалар мәйданчыгында агач ботаклары ята. Яңгырдан соң юлда исә зур сулыклар барлыкка килгән. Урынга хезмәттәшебез чыкты. Чуть ли не круглый год здесь лужи. Зимой здесь лед. Как лето начинается дожди, все, здесь постоянная лужа. Она даже не высыхает. ГЭС бистәсенең 8-дә Б3 йортының буеннан-буена мондый сулыкларны очратырга була. Михаил Воронин яңгыр суы подъезд янында даими рәвештә бик күп җыела ди. Аның сүзләренчә, демонтаж эшләре май аенда үткәрелгән. Ул вакытта иске юл катламы алынган, шулай яктылык баганалары да алынган. Здесь без фонаря никак не пройдешь. Ладно, вот на машинах ездишь, там свет включишь, приходится там дальний включать, чтобы все осветилось, чтобы как-то хоть проехать можно было. Биредә яшәүчеләр күптәннән үләнне чапмауларына, агач ботакларын кисмәүләренә дә канәгатьсезлек белдерә. Балалар мәйданчыгында балалар өчен бернинди дә кызыклы элементлар юк ди алар. Здесь вообще не обустроено, ничего нету.
Здесь полная земля, такая пустая, и никакой игровой места нету. Мои дети маленькие идут в другие дворы играть, оттуда их гоняют. А ту сторону вообще не трогают. Около подъезда, прямо к дверям, к окнам у меня дерево растет, прям вплотную. Биредә яшәүчеләр сүзләренчә, юл буйлап агачларны апрель азагында кискәннәр. Идарәче компания сүзләре буенча 8Б3 йорты ишек алдында хәзер территорияны төзекләндерү бара. В доме 8Б3 проходит республиканская программа «Наш двор» при поддержке Раиса Республики Татарстан. Мы, ООО ПКФ «Жилкомсервис», сообщаем, что не ведем данные виды работ. Без хәлгә ачыклык кертү өчен безнең ишек алды программасы кураторына да мөрәҗәгать иттек. Участок местного проезда, где снят асфальт, будет отремонтирован. Там будут выполнены асфальтирование и оборудованы новые тротуары. Предварительная дата окончания дорожных работ – конец августа. Безнең ишек алды программасы кураторы сүзләренчә, агач ботаклары 9 августка кадәр аннан алыначак. Роза Хабибуллина, Алена Бабаназарова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Чаллыда Мәләкәс һәм Чаллы елгалары чистартылачак. Алар шәһәр территориясе буйлап агам. Бу хакта аппарат киңәшмәсендә торак коммуналь һәм транспорт хезмәте сыйфатын тикшерү идарәсенең экология һәм тирә-юньне саклау буенча директор урынбасары Айрат Насыйбуллин җиткерде. Эшләр кайчан башланачак һәм тагын ниләр планлаштырыла, бу хакта алдагы материалда. 2025 елда Мәләкәс елгасында участокны чистарту эшләрен тәмамлау планлаштырыла. Бу инде икенче этап. Аның озынлыгы 3000 метрдан артык, моңа таләп ителәчәк гомуми финанслау күләме 400 миллион сумнан артыкны тәшкил итә. Беренче этап исә 2022 елда старт алган иде. Ул чакта сулык төбенә утырган ком чистартылды. Расчистка русла реки Пчелна. Получено положительное заключение государственной экспертизы в этом году. Сметная стоимость строительства составила 130 миллионов 500 тысяч рублей. Расчистка планируется на 26 год. Моннан тыш локаль чистарту корылмалары төзелеше планлаштырыла. Алар Габдулла Тукай исемендәге яр буе һәм Муса Җәлил проспекты киселешендә һәм икенче регулятор Буа янында барлыкка киләчәк. Чистарту корылмалары кар эрегән сулар һәм яңгыр сулары елгага чистартуның берничә этабын үткәннән соң гына эләксен өчен мөһим. Основные усилия должны быть направлены на то, чтобы эти объекты появились в программе 2025 года. Они очень нужны и важны для жизнедеятельности полумиллионного города. Речь идет о строительстве локальных очистных сооружений. Мы эту работу уже начали. Быел яр буе паркындагы күл төбен чистарту эшләре тәмамланды. Эшчеләр белдергәнчә, сулык тирәнәйгән. Аның төбеннән алынган ком махсус турбаларда сакланган. Аннан чыккан су елгага яңадан чистартылып агызылган. Роза Хабибуллина, Эльмира Гайнуддинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина, сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Разместите ваш ролик на рекламных видеостойках в самых проходимых местах торговых центров. Яркая, сочная картинка привлечет внимание каждого. Вашу рекламу увидят более 10 тысяч человек в месяц. Будьте первыми с нами.